Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген безнең программада. Унутырга хакыбыз юк. Санкт-Петербургда репрессия корбаннарына һәйкәл ачылды. Менә монда шушы җирлектә монда бик күп меңләгән кешеләрнең атып үтерелгән җирләрендә мондагы татарлар өчен инде шушындый һәйкәл куела. Шигъри җанлы бухгалтер. Халык үзенең милләтен, үзенең телен, групп гадәтен унутмаска тиеш. Максат бер, туган телне саклап калырга. Төнгә 12 сәгатькә кадәр кышын эштән соң татар халкыбыз, театр яратучыларыбыз җыела да и репетировать итә идек. Магнитогорскида яшәүче Мөхәммәд Шиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Безне титакмак итеп бейтәдер үзе. Безне беләкә вакытта хәзер була миткәч, алар кунакка җирләр баларга бабайны бейтә. Тоже рәхәтләнеп. ТСРның 100 еллыгын каршылап. Бүген исә без татар автономиясенең беренче рәисе Сәхипгәрәй Сәйетгалиев шәхсенә тукталырбыз. Унутырга хакыбыз юк. Санкт-Петербург шәһәрендә татар халкы өчен мөһим вакыйга. Төньяк каланың Левашов зиратында репрессия дулкынына эләккән татарларга һәйкәл ачтылар. 1937 елдан башлап Ленинград өлкәсе төрмәләрендә ТСРдан чыккан йөзләгән татарны атып үтергәннәр. Истәлек билгесе иганәче Шамил Акбулатов акчасына куелды. Бу вакыйга халкыбыз тарихына нинди из калдырганы турында киләсе видео язмада сөйләрбез. Ленинград өлкәсе Санкт-Петербург татарлары өчен бу бик мөһим, озак көтелгән вакыйгалы көн булды. Төньяк баш каланың Левашов зиратында репрессия корбаннары өчен тантаналы рәвештә ачылган һәйкәл янына бик күп халык җыелды. Аллаһумма раббана я раббана тaqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wal fatiha. Санкт-Петербургның Левашов зираты репрессия елларында атып үтерелгәннәрне күмү урыны. Рәсми мәгълүматлар буенча корбаннар саны 47 мең кеше, аларның 40 меңе сәяси гаепләүләр буенча. Билгесез каберләрдә йөзләгән татар күмелгән. Алар Ленинград мартирологында, ягъни җафа чигүчеләр исемлегендә телгә алынган. Әлеге һәйкәл кую кирәклеге хакында күптән сүз барган. Репрессиялардан зыян күргән башка милләт халыкларының да хәтере яши монда. Милли якташлар теләге буенча Левашов зиратына 1992 елдан бирле шундый күмәк истәлек билгеләре куела башлаган. Тантаналы ачышка Татарстаннан да делегация килгән иде. Бүген генә вакыт җиткән, шуның өчен дә бик зур рәхмәт. Сезне беләбез, сезне зурлыйбыз. Хактан да без Ленинград дигәндә бик ватан сугыш елларында блокада якларыннан шул вакытта бүген көннәрдә дә без һәр вакытта да бик дус, бердәм булып яшибез. Шуңа күрә Казан белән Ленинград арасында без һәр вакытта да бердәм, үзебезнең тарихны күтәреп, аны бүгенге яшьләргә, әтиәниләргә, абый-байларга күрсәтсәк, ул чагында біз инде үзебезнең миссияны эшләгән булабыз. Репрессия корбаннары хәтер билгесенең авторлары, Санкт-Петербургның танылган архитекторлары Виталий һәм Лариса Кузнецовлар. Чакырылган кунаклар арасында шулай ук ветераннар, милли оешма вәкилләре, журналистлар да бар иде. Был у нас журналист, востоковед, я часто очень люблю работать с востоковедами, Карим Сагитов, иногда его пишет Сагитов. Это здесь ленинградец, он в институте востоковедения работал, был журналистом, был в 1937 году расстрелян. Он отец нашей активистки Эльжи Каримовны Сагитовой. Он когда-то встречался с Лениным и вел разговоры по национальным вопросам. Он был среди тех, который встречал Габдуллу Тукая, когда он приезжал сюда с кратковременным визитом. Күпме халыкның йөрәгенә утлы хәрефләр белән уелган тарих бу. Кайгы берләштерә дигән гыйбарә бар. Менә бүген дә монда җыелган халыкны бер кайгы берләштергәндер. Әлеге һәйкәлне эшләп куер өчен матди ярдәмен кызганмаган Шамил Акбулатов бу минем өчен бик мөһим гамәл иде ди. Создал группу людей, с которыми я занимался, архитектора, значит, людей, которые понимают, подключил исламистов, подключил Равиль Хазрята.
И в течение, наверное, месяцев 7 вот эту работу сделали. Шыннан да менә безнең барыбыз өчен дә бик зур вакыйга, чөнки без моны юктан гына зур вакыйга дип әйтмибез. Чөнки менә монда шушы җирлектә монда бик күп меңләгән кешеләрнең атып үтерелгән җирләрендә мондагы татарлар өчен инде шушындый һәйкәл куела. Һәм буның тагын бер үзенчәлеге, бу безнең нәкъ үзе менә шушында яшәп, шушында эшләп, шушында туган үзебезнең Шамил Измайлович Акбулатовның акчасына эшләнде һәм дә аның акчасына ул куелды. Бу идея белән ул инде 2 ел элек моннан яши башлаган иде элек. Кайчандыр Левашов зираты урынында бистә урманы була. Хәзер бу мемориаль зират күп халыклар өчен аерым урын. Тантанада катнашучылар истәлек билгесенә чәчәкләр куйды, дугалар укыдылар. Хәзер һәр вакыт шулай булачак дип ышандырды дин әһелләре. Как здесь вот написано, без фамилии и дат. Мы не знаем, когда они ушли из этой жизни. И кто конкретно. Многие говорили, здесь до сих пор еще не засекреченные документы. Но мы их помним. Лейсана Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Санкт-Петербург. Безнең милләттәшләребез арасында сәләтле кешеләр саны шактый. Кемдер үзен фән һәм белем өлкәсендә күрсәтә, кемдер мәдәният һәм сәнгатьне сайлый. Шуларның берсе Казакъстанда гомер итүче милләттәшебез Гөлҗиһан Гыйниятова. Сүз Таңсылу Насыйровага. Гыйниятова Гөлҗиһан Шәрип кызы 1938 елның 6 мартында бүгенге Ширемшән районының Лашман авылында гади тракторчы һәм ипи пешерүче гаиләсендә дөньяга килә. 8 бала үсәләр, алар авылда 1-нче сыйныфны тәмамлагач, гаиләсе белән Казакъстанга, Кара Кодык авылына күчәләр. Биредә Гөлҗиһан апа 4 сыйныфны бетерә. Соңрак данлыклы татар авылы Башкүлдә белем ала. Мәктәпне Бигән авылында тәмамлай. 1952 елны Җидеплат шәһәренең итсөт промышленности техникумының бухгалтер бүлегенә укырга керә. 1954 елдан башлап Анар тимер юл станциясында хезмәт итә. Шунда үзенең гомерлек юлдашы Майлс белән таныша. 1958 елны Гыйниятовлар Акмала шәһәренә күченеп киләләр. Биредә Гөлҗиһан ханым татар үзәге белән таныша. Анда особенно балаларны йөртергә кирәк, яшьләрне. Олылар үзләре дә нитә балаларны йөртергә кирәк. Халык үзенең милләтен, үзенең телен, гореф-гадәтен онытмаска тиеш. Акмалада татар тормышында кайный ул, җырлый да, шигырьләр дә яза. Язмыш мине читкә илтеп урнаштырды, ләкин онытмам мин туган илемне. Бала чактан үз моңнары белән канга сеңеп калган, эй гүзәл син ана телемне. Гөлҗиһан апаның нәселе шундый сәләткә ия, дәвамчылары да бар. Бүген Гөлҗиһан Шәрип кызының оныгы Әлфия Акыш, Алман илендә чыгышлар ясый, иле белән бергә концертлар оештыра. Күптән түгел Гөлҗиһан ханым оныкларына мирас булып калсын дип нәсел шәҗәрәсен төзегән. Әти, әнисе Шәрип абый һәм Нурҗиһан апа Дәрҗимановларның барлыгы 61 буын. 8 апалы абыйлы туганнарның нәсел дәвамчылары барысы да биредә теркәлгән. Белергә син кайдан икәнен, әби бабаң кем булган, әти әнең кем булган. Шуннан соң туганнарың ничек, туганнарыңның семьялары ничек белгесе килә бит инде. Онытмаска тырышасың үзеңнең кайдан икәнеңне. Кичләре бик күңелле уза Гөлҗиһан апаның. Бүген аңарда дуслык җыр ансамбле кунакта. Без Гөлҗиһан апа белән 2013 елдан таныш. Безнең ансамбльгә катнашты ул, дуслык ансамблена. Дуслык ансамбле белән йөрде, фестивальләргә, конкурсларга, концертлар куеп. Өстәл тулы ризык. Барысында хуҗабикә үзе пешергән. Шундый тәмле ризыклардан авыз итеп бераз шәйләп алганнан соң, кунаклар бераз моңланып та алдылар. Яратам мин туган Таңсылу Насырова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакъстан. Бик бүйек галимебез бар иде. Галимебез академик Валентин Иванович Рассадин. Менә шуның юбилейына бардык конференцияга һәм тәнәфестә кофе эчкән вакытта Валентин Иванович
делегациялар арасында йөри, без карап күзәтеп шаклар катып тордык. Килде Удмуртия делегациясына, удмуртча сөйләште. Алтай халыкларына килде. Алтай халыкларының телләренә күчеп сөйләште, ивен теленә, башка телгә. Французлар янына килде, французча сөйләшә, инглизчә сөйләшә. Шуннан пресс-конференция вакытында моңа сорау бирәләр. Валентин Иванович, менә бу телләрне шулкадәр камил белүегезнең сыры ничек? Ничек шуны хәтлек телне ул вакытта бит инде Валентин Ивановичка 80 яшь. Шулай җиңел телдән телгә күчә. Ул шунда әйтте, минем киңәшемне тыңлагыз, татар телен өйрәнегез башта диде. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Максат бер, туган телне саклап калырга. Төнгә 12 сәгатькә кадәр кышын эштән соң татар халкыбыз, театр яратучыларыбыз җыела да и репетировать итә идек. Магнитогорскида яшәүче Мөхәммәд Шиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Безне әти такмак итеп бейтәдер үзе. Безне бәлки вакытта хәзер була миткәч, алар куна каҗреләр буларга бабаны бейтә. Тоже рәхәтләнеп. ТССРның 100 еллыгын каршылап. Бүген исә без татар автономиясының беренче рәисе Сәхип Гәрәй Сәйдгалиев шәхсенә тукталырбыз. Читтә яшәүче милләттәшләребезгә туган телне сакларга милли сәнгать ярдәм итә. Бу максат белән күпчелек очракта татарлар хәвәскәр театр оештыра. Пенза шәһәрендә дә шулай. Әле күптән түгел театр коллективы булдырганнар. Үз көчләре белән барлык кирәкле реквизитлар, декорациялар табып, бер гаилә булып яшиләр, янып эшлиләр. Хәвәскәр артистлар белән хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева танышты. Пенза 356 еллык тарихы булган шәһәр. Әлбәттә, бу рәсми чыганаклардан. Җирле татарлар бирегә күпкә иртәрәк килеп урнашкан диләр. Бүген Пенза өлкәсендә 120 меңнән артык татар яши. Татар булган җирдә, әлбәттә, сәнгать, җыр, театр да бар. Әле ни бары бер генә ел эшләсәләр дә җитди әсәрләр куеп өлгергәннәр. Милли классика шедевры Галискар Камалның банкротын сәхнәләштергәннәр. Пенза татарлары аны бик яраткан, кат-кат килеп карыйлар ди артистлар. Өмер буе башка профессиядә эшләдем. Булгактыр булып та, сатучы булып та эшләдем. Вообще специальность минеке за инженер. Вот. Нәрсә китерде сезне театрга? Театрга китерде. Минеке оныкларым үз янымда юктыр. Кыш көннәрендә, кыска көннәр, озын төннәр миңа уйнарга театрга. Мин вообще күптән инде аны мечтать итеп тордым. Әйе, арада хисапчылар да, кибетчеләр дә бар. Әнә шулай театр күпләрнең күңел түрендә йөрткән хыялын чынга ашырган. Канатланып киләләр, бөтен күңелен биреп фанатларча эшлиләр. Шуннан рухи азык алалар. Нинди рольләр башкардыгыз шушы театрда уже башкарып өлгердегез? Ой. Һәм менә ничек итеп әзерләндегез ул спектакльләргә? Нинди дулкынлану хисләре бүләк иттеме менә театр турында? Алла, вот Ләйсән, мин театрны яратам яшьтән элеп. Әлдә кичкенә вакыттан элеп школда укыганда куя идек концертлар. Аннан зурая башлагач комсорг булдым. Без режиссерыбыз белән Күршәвылларга огонюклар устроить итеп йөри идек, концертлар куеп бергәләп. Беренче Пензада татарские вечера проводила. Автономия булгач, мин монда, конечно, инде автономиягә килдем. Мәскәүдән дә күчендем монда яңадан инде Пензада торабыз. Вот спектакльләрдә катнашам с удовольствием, конечно. Йырларга, биергә вообще яратам. Телим, чтобы безнеке бетмәсен. Яшьләр белсеннәр. Мин оныкларымны янымда йөртә башладым. Җирле сабантуйлар, милли чаралар да театрдан башка үтми. Үзләре уйлап тапкан һәм оештырган менә бу фольклор күренеш мәсәлән, әле күптән түгел булып узган Пенза сабантуеның иң күркәм бизәгенә әйләнде. Иң беренче спектакль куйдык, банкрот. Ничегендә тием, авырда иде, җиңелдә иде. Без узаклашып репетициялар уздыра идек. Төнгә 12 сәгатькә кадәр кышын эштән соң татар халкыбыз, театр яратучыларыбыз җыела да и
репетировать итәйдек. Равила Исхаковна ни әйтә, шуны тыңлыйбыз. Әлбәттә, әлегә хәл ителмәгән, күңелне тырнап торган кайбер мәсьәләләр дә бар. Ну, проблема безнеке бар, безгә кирәк помещение, безгә кирәк финансовая поддержка. Шул проблема ул инде бетен. Самодеятельный театрларда ул самый главный проблема инде. Артистларым телиләр уйнарга, кетәләр миннән роль. Мин инде, наверное, бу 2 елда шуның хәтле күп пьеса укыдым. И үземнең труппама инде ладлап ул нәрсәләрне инде кайсын инде әзәйттем, кечерәйттем, темпоритмасында инде ладладым, музыкасында инде таптым. Уйлыйм, что әгәр бездә помещение булса, без инде ул нәрсәләрне ясарбыз, эшләрбез, артистлар китеп тора. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен, Туфан Миңнуллинның Әлдермештән әлмәндәрен дә куярга хыялланалар. Театр киләчәккә матур планнар, хыяллар белән яши. Нәрсә бирә ул театрда яшәртә? Миңа бирә, ничек инде әйтим татарча, бик вдохновение шундый. Миңа прямо театрда бик ярып уйныйм, бик яратам уйнарга. Миңа вот прямо вот бирә силы. Удовольствие, сила бирә. Мин яратам. Мин дирек артистка җирсезгә. Менә сез бит аның барысын да беләсез бит инде. Алар без бит бер гаилә булып яшкансыз, шулай бит. Менә диндиләр алар. Алар янып торалар. Янып торалар. Шулай янып торалар битенесе. Шуңа күрә миңа интересно эшләргә, кызык. Ә ул чынлап та вот шундый кеңгелгә ята ул нәрсә. Мин төннәр буе ясыйм, чертежлар ясыйм, каян чыгарлар, кая баралар, нинди булыр действие, битенесен ясап, төннәр буе шул нәрсә белән шөгыльләнәм, и миңа авыр түгел ул нәрсә. Нинди генә милли чара оештырсалар да һәрберсе оныкларын да ияртеп килә. Ничек тә туган телне, йолаларны саклыйсы иде, балалар күңеленә сеңдерәсе иде. Бу турыда алар чын күңелдән борчыла. Кайнар йөрәкле эш сөючән милләттәшләребезгә карата тирән соклану хисләрен кичердек. Лейсан Хаҗиева, Татарлар, Пенза шәһәре. Шит мөхиттә махсус шартлар булмаса да, туган телгә сөю, гореф-гадәтләргә хөрмәт тәрбияләү, бала күңелендә кечкенә чагыннан рух ышкыны салыр учак бар. Ул гаилә. Дөньяның кайсы гына төбәгендә яшәсәләр дә, милләтебезгә хезмәт итәр ул кызларын үстергән татар гаиләләре байтак. Шундыйларның берсе Магнитогорскида яшәүче Мөхәммәд Шиннар. 6 суты җирне тутырып нинди генә яшәшәләр үстермиләр Мөхәммәдшиннар. Урал климатына яраклашкан бар җимешләр дә мул уңыш бирә бу бакчада. Бөтенсенә ничек үстердек, бөтенсенә итәбез, урнаштырабыз. Бер җылда калдырмыйча. Бакчачылык белән шөгыльләнү өчен җирне 30 ел элек алалар Мөхәммәдшиннар. Ул вакытларда төзелеш материалларын табу яки сатып алу кыен булды дип хәтерли Нурия апа. Хәзер бу йорт Мөхәммәдшиннарның балаларын, оныкларын үзенә тартып торган әти нигезе. Минем улым килде. Ох ты мой хорошенький, зур үскәнсең бит инде. 10 яшьлек Арслан әби белән бабасының бакча эшләрендә зур ярдәмчесе. Арслан инде әби токмай шошы дип, токмай шошы осындагы да тора бит. Бүтән бер нинди ашны ашамый. Токмай булса инде шуңа рәхәтләнә, бездән китми тора инде. Бүтән җай сайын бездә хәзер нитә. Татар телен менә өйрәтәбез. Нурия белән Наил Мөхәммәдшиннар 46 ел бергә гомер итәләр. Ике ул үстереп хәзер инде аларның балаларын тәрбияләргә булышалар. Ә тәрбия тик үз үрнәгендә һәм милли юнәлештә. Чөнки өлкән Мөхәммәдшиннар икесе дә Магнитогорскида туып үскән. Икесенең дә әти-әниләре Татарстанның Тукай районыннан. Көне буе эштә булса да, алар безгә һәр яклап яхшы тәрбия бирделәр ди Нурия апа. Мөхәммәдшиннар үз биюләре белән Магнитогорск сәхнәләрендә генә чыгыш ясамыйлар. Татарстанда оештырылган фестивальләрдә катнашырга өлгерәләр. Быел гына Яршалыда үткән гаилә хәзинәсе бәйгесендә, шулай Казан сөлгесе конкурсында катнашып, призлы урыннар алып кайтканнар. Нурия белән Наил Мөхәммәдшиннар 1973 елда сәхнәдә татар биюен өйрәнгәндә танышканнар. Гаилә башлыгы төзелештә дә эшли, шәһәрне төзүчеләр мәдәният сараена бию ансамблендә дә чыгышлар ясый. Ахрынлап Рафаэль белән Илдар улларында бию сәнгатенә җәлеп итәләр Мөхәммәдшиннар. Рәхәтләнеп, икәүләп тапыр бигәннәр. Вот так никон сайын атнага бер алар бигән. Безне титакмак итеп бейтәдер үзе. Безне бәлки вакытта
хәзер була ниткәч, алар шуна каҗирләр баларга бабайны бийтә, тоже рәхәтләнеп, бийләр алар күрсәтән. Гаилә башлыгы улларын биетеп сәхнәләрдә генә йөртеп куймый, җитди эшләрдә чыныктыра. Бу йортларны төзегәндә миңа 14 яшь иде. Кирпечләрне әти җитәкчелегендә 7 үсмер туганым белән салдык, ди Рафаэль Наил улы. Төзүченең авыр хезмәтен кеше яшьтән сыный ул. Мөхәммәтчиннарның улысы да, кешесе дә йорт салганнар, агачны берне генә утыртмаганнар. Уллары бар, ә инде гаилә учагын саклаучы Нурия апаның мөһим роле оныкларына милли кыйммәтләрне җиткерү. Аларны татарга әйләнергә, биергә өйрәтәбез, җырларга, сөйләшергә, мәктәпкә җиртәбез. 6 яшьтән җиртә башладым, җиртәмәсәм, ул уже бармасы. Аның уже итогы вот этот интернеттагы бу дигәндәй, менә аның белән утырып, язып, аңа булышам, үземә булышам. Ул да сөйләшә башлады, мин дә сөйләшәм. Мөхәммәтчиннарның хезмәт сөючәнлек, ата-аналарга карата ихтирамлы һәм кайгыртучан мөнәсәбәт, үзара җаваплылык кебек гаилә кайгыдаларында миллилек тә традиция буенча килә. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Үткәннәрне барлап киләчәккә юл ачабыз, өйрәнәбез, хәтердә саклыйбыз. Сезнең игътибарыгызга ТСРның 100 еллыгын каршылап сәхифәсе. Узган чыгарылышта без ТСРның тарихына, аның формалашу тарихына багышланган чыгарылышны тәкъдим иткән идек. Бүген исә без Татар автономиясенең беренче рәисе Сәхипгәрәй Сәйетгалиев шәхсенә тукталырбыз. Сәхипгәрәй Сәйетгалиев 1894 елда Уфа шәһәрендә туа. Шәһәрдәге башлангыч мәктәптә 3 сыйныф белем алгач, шактый гына хезмәтләрне үз итеп өлгерә. 1915 елда Сәхипгәрәй Сәйетгалиев хәрби хезмәткә алына. Хәрби хезмәтне Екатеринбург шәһәрендә уза. Биредә ул большевиклар белән элемтәгә керә. 1916 елдан башлап Сәйетгалиевның агитатор буларак эшчәнлеге башланып китә. Екатеринбургның эшче һәм солдат депутатлары советына сайлана. 1917 елның мартында Сәхипгәрәй Сәйетгалиев большевиклар партиясына керә. Екатеринбург гарнизонының мөселманнар комитеты эшчәнлегенең рәисе булып сайлана. 1920 елның 27 майында ТСР оешу турындагы декрет имзалана. Озакламый хөкүмәт халык комиссарлары советы оеша һәм аның беренче җитәкчесе итеп Сәхипгәрәй Сәйетгалиев куела. Сәхипгәрәй Сәйетгалиев чоры продразверсткага туры килә. Татарчага тәрҗемә итсәк, сүз халыктан ашлык, икмәк һәм башка продуктлар белән җыела торган салым турында бара. Сәйетгалиевның хатыны Ольга истәлекләреннән: милләтчеләр Сәйетгалиевның үлемен теләделәр. Ул Кремльгә сатылган, татарларны ачлыктан бетерергә җыенган. Шуңа күрә Ленин аңа кул сәгате биргән дигән сүзләр тараталар иде ди. 1920 елда Сәйетгалиевка һөҗүм ясала. Аңа аталар. Ләкин кем һөҗүм иткәнен белмиләр. Һич шиксез, рәсми чыганаклардан күренгәнчә, ул елларда халык ризасызлыгы зур була. Идел буенда ачлык башлана. Бу ризасызлыкны аклар хәрәкәте үз файдаларына кулланырга тырышып карый. Ничек кенә булмасын, Сәхипгәрәй Сәйетгалиев Ленин тарафыннан үзенә кушылган эшләрне башкарып чыга. Һәм Ленин Идел буендагы вәзгыятьне исәптә тотып, Сәйетгалиевны Кырым Республикасына халык комиссарлары советы рәисе итеп җибәрә. Биредә ул 1921-24 еллар аралыгында хезмәт итә. Кырымнан соң Сәйетгалиев Мәскәүдә һәм Саратовта төрле җитәкче урыннарда эшли. Сәяси репрессиялар башлангач, 1938 елда Сәхипгәрәй Сәйетгалиев кулга алына һәм атып үтерелә. Киләчәге бар милләтбез, шәхесләргә бай милләтбез. Халкыбызның данлыклы ул кызлары белән горурланып, аларның эш гамәлләрен дәвам итеп яшик. Сау булыгыз. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы
Риза Фәхретдиннең Кишүшат авылындагы мемориаль музее директоры, филология фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Диләрә Гыймранова. Диләрә, хәерле көн, исәмсез. Хәерле көннәр булсын, исәмсез. Менә Риза Фәхретдиннең тууына быел 160 ел. Менә шундый бик истәлекле дата. Музейда гомумән Әлмәттә ниндирәк чаралар үткәрелә бу уңайдан? Риза Фәхретдиннең 160 еллык юбилее уңайыннан 17 гыйнвар көнендә, аның туган көнендә Әлмәт шәһәренең үзендә зур мәдәни чара үткәрелде. Һәм инде ул чарага туганнары да чакырылды, киң җәмәгатьчелек тә чакырылды. Һәм Риза Фәхретдиннең мирасына күргәзмәләр багышлап ясалган иде. Шулай итеп инде бик саллы гына чара үткәрелде. Музейның үзендә кунаклар кабул иттек, килгән кешеләрне. Һәм инде ел дәвамында кабул итеп киләбез.